Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Сезнеңчә тәүлекнең иң ләззәт, иң рәхәт чаклары кайчан ул, дуслар? Минемчә, нәкъ мәйдан каналында лаеклы хит тапшыру башланган мизгел. Чөнки бер сәгать эчендә күпме җыр яңгырый, клиплар күрсәтелә. Әңгәмә барышында күпме кызыклы уй-фикерләр туа. Даими рәвештә чыгып барган татар шоу-бизнесы яңалыклары һәм ВКга күзәтү сәхифәсе дә лаеклы хитка ям исти. Әлеге чыгарылышта без җәй, шулай ук артистларыбызның яңа концерт сезонына әзерлек эшләре турында сөйләшербез. Һәм июль айы хит парадының җиңүчесен билгеләрбез. Башлыйк, дуслар! Рафил Җәләлиев һәм Илмира Гыйльфановга җәй айы чыгышларга һәм чараларга бик тә бай ел фасылы. Авылларга бик кайтып булмый. Күбесенчә Казанда вакыт үтә. Эшнең иң кызу чагы, Аллага шөкер, дип хәбәр итә алар. Хезмәт белән үткән гомер алтын гомер. Рафил һәм Илмира башкаруында ачуланма җырына төшерелгән клипны карау мизгеле көмешкә тиң. Ачуланыма кай вакытта аңламасам синең белән бер Казанда кайнамасам каршы әйтеп хәтереңне калдырганда юк сүзе белән йөрәгеңне яндырганда Ачуланыма, юкка телмә бәгыремне. Ачуланыма, югалтма сине кадереңне. Ачуланыма, сабыр булсак узар барда. Ачуланып, яра салмага азиз жаныга. Ачуланыма, арысаң да миннән бер көн, минем кебек аңлый алмас сине бер көн. Ярларыннан читкә таша кайчак агым, минем дә бит булгалыйдыр шундый чагым. Ачуланыма, юкка телмә бәгыремне. Ачуланыма, югалтма сине кадереңне. Ачуланыма, сабыр булса узар барда. Ачуланып, яра салмага азиз жаныга. Ачуланыма, кичерик без ялгышларны, ялгышларсыз. Язып булмый язмышларны, бу дөньяның кунаклары синдә миндә. Ачу аша үзгәләнү безгә нигә. Ачуланыма, ачуланыма, юкка телмә бәгыремне.
salma aziz canıga. Күбрәк ял итү ел фасылына карамастан Гөлнара Тимирҗанова иҗат белән шөгыльләнүен бер дә туктатмый. Җәй үтә дә китә, күрми сизми дә каласың. Иҗатның да үз вакыты бар, ул да узырга мөмкин дип фикерле җырчыбыз. Әйе, аның сүзләре белән килешмичә мөмкин түгел. Вакытның кадерен белеп, аны дөрес, файдалы итеп үткәрсәк иде, дуслар. Әлеге уй фикердән соң Гөлнара Тимирҗанованың "Ашыктырма" җыры бик тә урынлы булыр. Ашыктырма мине дисең, ашыктырма. Ашыктырмыйм җаным, нигә ашыктырыйм? Бәлки вакыт безгә шуны аңларгадыр. Язмышларга сөю уралганым. Сөю газап, сөю рәхәт, сөю сагыш. Әллә ялгыш, әллә ялгыш, әллә табыш. Ашыктырмыйм һич тә, ашыктырмыйм сине. Язларыма кайтыр идем кабат тагын. Күк йөзеннән яфрак коелганда, язлар булып килеп керде җаным. Соңгы сөюдер бу соңгы көю, язмышлардан узмыш юктырлау. Сөю газап, сөю рәхәт, сөю сагыш. Әллә язмыш, әллә ялгыш, әллә табыш. Ашыктырмыйм һич тә, ашыктырмыйм сине. Язларыма кайтыр идем кабат тагын. Иреннәрнең кайнарлыгын сизәм, йөрәкләрнең ярсуын түзәм. Ә син һаман ашыктырма дисең, ышанмыйсың чынлап сөюемә. Сөю газап, сөю рәхәт, сөю сагыш. Әллә язмыш, әллә ялгыш, әллә табыш. Ашыктырмыйм һич тә, ашыктырмыйм сине. Язларыма кайтыр идем кабат тагын. Ашыктырмыйм һич тә, ашыктырмыйм сине. Язларыма кайтыр идем кабат тагын. Өметле җырчы, табигаты белән мактана алырлык. Киләсе катнашучыбыз Гүзәлия Валиева бүген һәм хәзер бәхетле булырга киңәш итә. Дуслар, чыннан да һәр чак шулай гөрләп, мәхәббәттә бер-беребезгә таяныч булып яшәргә язсын. Әйтә алмыйм сүземне, ниләр уйлап янганымны.
Sen bilmezsin hislerimni. Veremeli bunlar bulup yüreğine, sen bulup senin ko'ngline. Veremeli bunlar bulup yüreğine, sen bulup ko'ngline. Veremeli bunlar bulup yüreğine, sen bulup senin ko'ngline. Veremeli bunlar bulup yüreğine, sen bulup ko'ngline. Жей, гади сүзләр белән генә аңлата алмый торган мөгъҗизадыр мөгаен. Бүгенге чаралышта нәкъ бу ел фасылына кагылышлы яңалыклар белән тизрәк бүлешергә ашыгам. Уйлавымча, алар сезнең күңелегезгә хуш килер. Кайнар сәламлим сезне, лаеклы хит тапшыруын караучы мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татар эстрадабызның танылган пары Азат һәм Алсу Фазлыевлар гаиләсе Төркиядә ял итеп кайткан. Әлеге сәяхәт балалар өчен күбрәк иде дип хәбәр итә җырчылар. Әйе, мондый ял күңелгә нур өсти, әйтеп бетергесез файда китерә. Чөнки ялтыравык елга яки үзенә дәшеп торган диңгез әлеге ел фасылының аерылгысыз өлеше булып торалар. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимовның «Нигә белмәдем» һәм Илсия Бәдретдиновның «Эх, әти» җырларына төшерелгән клипларда җәйге табигать искиткеч матур итеп сурәтләнгән. Әйтергә кирәк, артистларыбызның әлеге иҗат җимешләре фәлсәфи темаларга уйланырга, моңланып алырга, кулай нәтиҗәләр ясарга ярдәм итә. Бу ике клипны һичшиксез карарга тәкъдим итәм. Күктәге йолдызлар аеруча болытсыз төннәрдә яхшы күренә. Ә татар эстрадабызның йолдызлары һәрдаим балкый. Гадәттәгечә, август аенда Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават Фатхетдиновның Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында 35-нче, ягъни юбилей сезоны узачак. 13 көн дәвамында артистның хитка әверелгән һәм яраткан җырлары яңгыраячак. Шоу-программа бик саллы һәм сыйфатлы булыр дип көтелә. Гомумән, Салават Фатхетдиновның башкача була да алмый. Түземсезлек белән бу вакытны көтәбез. Хөрмәтле тамашачылар, бу елның кыздыра торган кояш нурларын, җылы җилен, тирә-юньгә яшеллек бирүче яңгырын күреп, тоеп калыйк. Ә мин Ләүшә Фатхетдинова сезнең белән саубулашам. Озакламый лаеклы хитның киләсе чаралышында янәдән күрешербез, дуслар. Безгә кунакка килгән артистларыбыз лаеклы хитның алтын бизәкләре. Матур һәм мөлаим җырчы Айгил Миндияровны чын күңелдән сәламлыйбыз. Сәламнар, Айгил. Сәлам, Ленар. Сәлам, дуслар. Айгил, бүгенге чыгарылышта biz елның бай фасылы турында сөйләшәбез, димме? Ул да булса җәй турында. Шәхсән сиңа килгәндә менә җәй белән бәйле беренди традицияң бармы синең? Ленар, җәй миңа ул табигать, ял белән мин аны чагыштырам инде җәйне. Әлбәттә, мин җәй көне һәрвакыт ял итәргә тырышам. Һәм дә инде ул бит инде эштә, ялда баланс табылырга тиеш. Әлбәттә. Ялны да, эшне дә, бер дә онытмыйбыз. Барысын да җитештерәбез дип әйтсәм, дөрес булыр. Менә дуслар, Айгил ял итә дә белә, эшли дә белә. Афәрин сиңа, име, бик зур рәхмәт. Айгил, синең көнләшмә җырына төшелгән клипка тукталып узыйк әле, име. Менә шушы клипны барлыкка китергән чакта бернинди канәгатьсезлекләр барлыкка килдеме? Ничек дип әйтим икән, Ленар? Бәлкем кызык моментлар барлыкка булгандыр. Алар да булды инде. Менә инде без клипны төшергәндә барысы да теге идеал кебек иде. Ә инде хәзер мин караганда, анда барыбер дә мин үзгәртәсе җирләр күренә. Хәзер инде булса үзгәртер идем. Әйтәләр бит теге русча нет предела совершенства дип. Ә инде ялгышлыкларсыз да булмый. Алар безгә тәҗрибә бирә һәм дә инде зирәклек бирә. Киләсе клипларда яңадан яңа үрләр яуларга өмет бирә инде. Амин. Өйрәнергә. Рәхмәт, Айгил. Синең социаль челтәрләреңне карасак, Айгил киң кырлы артист икәнен күренә. Җырлыйсың, фотоларга төшәсең, спорт белән шөгыльләнәсең, вокал дәресләренә йөрисең, име. Моны әле озак итеп дәвам итәргә була. Ә менә хәзерге вакытта
Яңа җырлар üstünde, яңа клиплар üstünde эшлисең, дәвам итәсеңме эшләреңне? Лина, рәхмәт, инде тырышабыз. Шуннан да без әле яңа җырлар, яңа клиплар, матур клиплар өстендә эшлибез. Һәм дә инде алар тиздән булырлар дип ышанып калам. Шуңа күрә тиздән яңа матур җырлар, матур клиплар ала бирсә. Амин, шулай булсын. Без дә ышанып калабыз. Мәйдан каналында тагын да яңа клипларның безнең лаеклы хит тапшыруында күрсәтелер. Тамашачылар да аны күрер дип өметләнәбез. Ала бирсә. Bütün яхшы уй фикерләрең өчен бик зур рәхмәт сиңа, Игел. Исән сау бул. Инде хәзер көнләшмә җырыңны карап узыйк бергәләп. Әйдәгез әле, Ленар. Дуслар, минем клипларны Мәйдан каналында карагыз. Хәерле көн. Мин эш буенча килгән идем. Сәмсез, әйе, сезгә менә монда. Рәхмәт. Миңа нәрсә әйткәннәрен колагың ишетәме? Көнләшү дигән яман шир җаннарыңны үтәме? Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә, көнләшмә, син мине көнләшмә. Чын асылын аңламыйча, юк дилер бултырма. Шушындый матур дөньяны шикләр белән тутырма. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Дөрес булмаган ялганнар барысы да уйдырма. Мәхәббәтеңне сүндермә, үз үзеңнән туйдырма. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Ул җитте булды дәшмә. Ямлы төркеме өчен җәй иҗат белән бәйле. Әйе, күмәк эш үрчемле булыр дип юкка гына әйтмәгән татар зыялылары. Алина, Вероника һәм Альвина төрле чараларда чыгыш ясыйлар. Яңа җырлар өстендә эшлиләр, клип төшерәләр. Озын сүзнең кыскасы кызлар һәр вакыт үсештә. Афәрин аларга. Иҗатыгыз озын гомерле булсын. Ямлы төркеменең таң җыры минем сүзне исбатлар, дуслар.
Terele duman, bişik jarasıman. Ağlamın dağlar atkanıda. Dağlayım dağının jaran, doğan yakılan mulan. Şanlap şişmeler ağanda. Dağlayım dağının jaran, doğan yakılan mulan. Şanlap şişmeler ağanda. Bolaşağım ile yemle ineş güle. Jilekli olanım hoş ise. Doğaylarını gizip, sularını da yüzüp. Seni de güne yaşaysın. Doğaylarını gizip, sularını da yüzüp. Seni de güne yaşaysın. Ağdılqınar oynay, көңіл сүйініп туймай. Тәуге нұрлар гүлге себілі. Толпылдырды нешік, көзім ешік ешік. Тағын сені де сенде тебірәлі. Толпылдырды нешік, көзім ешік ешік. Тағын сені де сенде тебірәлі. Туғайларың кезіп, соларыңда езіп. Сені де гүлі яшайсың. Seni de güne yaşaysın. Seni de güne yaşaysın. Автор башкаручы Эльмира Нәгыймова яңа концерт сезонына әзерләнә. Җырларына клиплар төшерә, фотосессиялар оештыра, шәхесен үстерү өстендә эшләвен дәвам иттерә. Шуның белән популярлыгын югалтмый, ә киресенчә яшь буынны үзенә җәлеп итеп тора. Эшкә оста кеше ул Эльмира. Җаным җырына төшерелгән клибы аның шундый сыйфатлы иҗат җимешләренең берсе. Şeylerimle, gözlerimle, sözlerimle, kışlarımla, hoşlarımla, yazlarımla, nazlarımla. Günlerimle, tünlerimle, uylarımla, hislerimle, bara senin bilen gene. Varıp aziz gözlerine, senin bilen ozar idem. Canım sana hislerimden indi söz bilen neydim. Senden başka bu dünyada min köngülüm yetim. Canım sana hislerimden indi söz bilen neydim. Senden başka bu dünyada min köngülüm yetim.
Күзеңне шымып күз яфрагын кыштырдатып Синең белән теләр идем кичен күземне йомарга Таңда бергә уянырга Шаярырга, уйланырга бар серләрне бер сөйләргә Сарылырга, иркәләргә Сөю өстәп мизгелләргә Бары синең белән генә Җаным сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим Синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим Җаным сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим Синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим Җаным сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим Синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим Җаным сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим Синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим Киләсе катнашучыбыз Азалия Валиева тормышыбызны онытылмаслык һәм ләззәтле итеп үткәрик ди. Аның сүзләре бик дөрес. Бу 3 көнлек дөньяның рәхәтен тоеп, һәр көнне кадерләп, кылган гамәлләребезне уйлап яшик дуслар. Булалмадым күңелемә, туктадым туктатуз. Ләкин һаман да җанны әрнетә, әйтми калган бер сүз. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш. Әйтәм үземә, әйтәм үткәнгә, җитте булды хуш, хуш. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш. Әйтәм үземә, әйтәм үткәнгә, җитте булды хуш, хуш. Бикләп уем сандыгыма, серләр булып калсын ул. Син ул кайларда, мин ул кайларда, ике якта бик юл. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш. Әйтәм үземә, әйтәм үткәнгә, җитте булды хуш, хуш. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш. Әйтәм үземә, әйтәм үткәнгә, җитте булды хуш, хуш. Онытырга бөтенләйгә, бирче миңа Ходай көч. Көлүп шатланып, җырлап яшәргә, бар ул миндә зур көч. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш. Әйтәм үземә, әйтәм үткәнгә, җитте булды хуш, хуш. Булды инде булды, уйлар җилгә тузды, үткәндәге хыял буш.
Күптән түгел Әминә Әхмәтҗанова җәйге ял аланында булып кайткан. Әйтеп бетергесез хисләр кичерәм ди җырчы. Һәр икенче көн алдагы көнгә охшамаган иде. Монда даими рәвештә уеннар һәм очрашулар оештырылды. Белем бирү программасы бик бай булып чыкты. Монда иң яхшы әйдәманнар дип хәбәр итә ул. Әминә, алга таба да җәйге ял көннәрең шулай гөрләп дәвам итсен. Синең башкаруыңда әнием җырын тыңлап узыйк. Şişlerimden sıyba bu yadan nazlı karaş belenirken yılağında kışıp yuvada barışuğumla göre ödeli in kadirli köşem feriştem minem bəğidli bulluzaq yaşa İsmim Artur kızı Emine buldu. İmanlı, tevfikli, mehribanlı bala bulsan idi. Amin ya Rabbi. Cevap taba bütün sıravğam bar nersenin kayan belədir. Bütün işkə jitdi silgirə zarlanını bilmikləgil. İn qadirli kişim feriştem minim bəğirli bulluzaq yaşa eniyem. İn qadirli kişim feriştem minim bəğirli bulluzaq yaşa eniyem. Selamun aleyküm. Halleriniz şekilsen sağlarda mı? Bu bizning subhanallah maşallah Emine biz bulam endi. Şoň kadar iyi barakallah zor isken ekan subhanallah. Baxtli bolsun, tawfiqli bolsun Rabbim inşallah. Qağazga resim düşürəm eniyemə zərlim bular resimimdə matdur şəşəklər Əqınildə iniz gedilər İn qadirli köşəm fəriştəm minem bəğidli bulluzaq yaşa eniyem. İn qadirli köşəm fəriştəm minem bəğidli bulluzaq yaşa eniyem. Bəğidli bulluzaq yaşa eniyem. Киләсе катнашучыбыз Гөлүс Хабибрахманов. Артистлар өчен җәй урак истесыман. Вакытыбыз сабан туйлар, мәҗлесләр, очрашулар, авыл көннәре белән узады җырчы. Кыш һәм яз җиткәч ял итәрбез. Аллаһы бирса дип өстәп куйды ул. Чыннан да ялсыз булмый. Ул иҗатка һәм хәләткә яңа сулыш, тәнгә сихәт бирә дуслар. Гөлүс Хабибрахмановның Син минеке җырын тыңлап, без дә бераз көч туплап алыйк. Жанымны, йөрәкне яулаган, сине уйлап туймаган. Гөлüm дип сине сайлаган, сине сайлаган. Жаныма
мәхәббәткә тулы, жаным моңнарыма тулы. Син минеке, син минеке, син минеке, син минеке. Сине генә син кирәк, сине генә син кирәк. Тәкъдиремә син дә вәдимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк, син кирәк. Сине генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дә вәдимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син фәрештәм табылган җирдән юлга карап мин көткән. Уйда мәңге син икән, мәхәббәтем син икән. Җаным мәхәббәткә тулы, җаным моңнарыма тулы. Син минеке, син минеке, син минеке, син минеке. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дә вәдимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк. Тәкъдиремә син дә вәдимә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк.